Дөньясында татар теле өчен истәлекле бәйрәм, ул да булса безнең бөек шагыйребез Габдулла Тукай туган көн. 1986 елда ул дөньяга килә. 1913 елда вафат булуына карамастан, шушы кыска гына гомерендә үзенең татар дөньясында җуелмаслык эзен калдырган шагыйребезнең берсе. Һәм без аны матур итеп искә алып үтәргә тиеш. Ә хәзер сүзне укучыларга бирәм. Хәерле көн, укучылар, укытучылар! Язның иң матур бер көнендә карлар эреп, бозлар агып киткәч, агач һәм куакларда хуш исле бөреләр уянган чакта яраткан шагыйребез Габдулла Тукай туган. Һәр елны гимназиядә сөекле шагыйребез иҗатына багышлап әдәби кичәләр уздырыла. Бүген бәйрәм. Татар шигъриятенең күгендә балкып янган иң зур йолдызыбыз, бөек Тукаебыз туган көне. Габдулла Тукай дөньяда бары тик 27 ел гына яшәгән. Шулай булса да, ул гаять зур, бәя биреп бетерә алмаслык рухи байлык калдырган. Аның тормышы һәм иҗаты, халкыбыз тарихында иң якты, иң изге сәхифәләрнең берсе. Китәр бу, мәдрәсәгә китәр бу, тырышып сабак укыгач, галим булып җитәр бу. Тырышып сабак укыгач, Галим булып җитәр бу. Йокла, углым, йом күзең, йом, йом күзең, йолдызым. Кичтән йокың калада, Егълап үтә көндезең. Кичтән йокың калада, Егълап үтә көндезең. Әли-бәли көйләрем, Хикәяләр сөйләрем. Сиңа теләк теләрмен, Бәхетле бул диярмен. Сиңа теләк теләрмен, Бәхетле бул диярмен. Ничек соң тормышың, ничектер күрмешең, Сөйләп бирче төзек, табаламсың ризык. Сөйләп бирче төзек, табаламсың ризык. Нче елның сары яфраклар белән түшәлгән Казан урамына атлы повозкага утырып Тукай килеп керә. Ул Казан газета-журналларында эшләү өчен татар әдәби һәм сөйләм телен рус, гарәп, фарсы, төрек телләрен белгән тәҗрибәле шагыйрь һәм публицист кайтты. Исәнмесез! Исәнмесез! Безнең газет-журналлар сезгә кайтамы? Гел, Әл-Гасыр Җәдид, Уклар. Әллә сез Уральскидан буласыз? Әйе. Ә, алайса сез Габдулла Тукайны беләсездер? Ул Апуш, мин булам. Ничек? Валлаһи, Габдулла Тукай, мин сезне танымадым. Бик яшь күренәсез. Әйдәгез минем арттан. 1907 елның көзеннән Тукайның Казан чоры, халкына, Ватанына шигъри сүзен әйтер өчен бирелгән биш ел да сигез айлык дәвере башлана. Тукай Казанга килүгә Әл-Ислах газетасында, Яшен журналында актив катнаша башлый. Яңа дуслар да табыла. Алар, Фатих Әмирхан, Хөсәен Ямашев, Кабир Бәкер, Галиәсгар Камал, Гафур Колахметов, бераз соңрак Сәгыйть Сүнчәләй, Габдулла үзе теләгән әдәбият, журналистика өлкәсенә чума. Җилдереп бара Казанга, туп-туры киттем карап, Чаптыра атларны күчер, суккалап та тарткалап. Кич иде, шатлык белән нурлар чәчеп ай яктырый, Искән әкрен җил белән яфрак, агачлар калтырый. Һәр тарафтан, уйный Газиз, әллә ни җырлый, укый. Нәрсәдәндер күз эленгән һәм тәмам баскан йокы. Бер заман ачсам күзем, бер төрле яп-ят кыр күрәм. Ах, бу нинди аерылу, гомеремдә бер тапкыр күрәм. Сау бул инде, хуш, бәхил бул, эй минем торган җирем. Мин болай, шулай итәм дип, төрле уй корган җирем. Хуш, гомер иткән шәһәр, инде еракта калдыгыз. Ах, тыныч йортлар, тәмам күздән дә сез югалдыгыз. Эч поша, яна йөрәк, хәсрәт эчендә уйда мин. Ичмасам иптәш тә юк ич, тик икәүбез, уй да мин. Ах, гөнаһым шомлыгы, бу кучеры бик тын тагы, Җырламыйдыр бер матурның балдагын я калфагын. Әллә нәрсәм юк кебим, бер нәрсә юк, бер нәрсә ким. Бар да бар, тик юк туганнар, мин ятим монда, ятим. Монда бар да ят миңа, бу Мингали, Бикмулла кем, Бикмөхәммәт, Биктимер, берсен дә белмим, әллә кем. Сездән аерылып, туганнар, җайсыз, уңайсыз тору. Бу тору, әйтергә мөмкиндер, кояш айсыз тору. Шундый уйлар белән катты китте башларым, чишмә төсле, Ихтыярсыз акты китте яшьләрем. Бер тавыш килде колакка, яңгырады бер заман. Тор, шәкерт, җиттек Казанга, алдымызда бит Казан. Бу тавыш бик ачты күңелем, шатлыгымнан җан яна. Әйдә, чап, кучер, Казанга, атларың ку, на, на, на! Әйтә иртәнге намазга бик матур, моңлы азан. Эй, Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан! Мондадыр безнең бабайлар түрләре, почмаклары. Мондадыр дәртле күңелнең хурлары, оҗмахлары. Монда хикмәт, мәгърифәт һәм монда гыйрфан, монда нур, монда минем нечкә билем, Җәннәтем һәм монда хур. И Казан шәһре, торасың зур тауда шәмдәл кеби. Мәсҗедең, чиркәүләрең, һәр часларың шәмнәр кеби. Син үзеңне чорнаган һәр өязгә нур күрсәтеп, бик мәһабәтле торасың, һәрчәгә юл күрсәтеп. Бер борыл да, и Казан, син бу Казан артын кара. Нур чәчәсең, кар өязгән, үз өязең кап-кара. Үз төбенә төшми ди, шәм, лампаның һичбер нуры. Шул мәкаль монда, дөрес шул, ах, аны, җил оргыры. Күп тә үтмәстән, күзем ялт-йолт итә һәм селкенә. Выжт итеп, актык нурын бер күрсәтә, аннан сүнә. Нишлисең, һәр якта зөлмәт, ихтыярсыздан ятам. Мин, ятып яткан җиремнән, төрле уйларга батам. Туган телем, Тукай теле. Тәрбияви һәрбер шигырең, Мин белмимен, синдәй гади, туры сүзле татар шагыйре. Әкиятләрең тәрбия бирә синең, Шигырьләрең истә кала. Һәрбер татар баласы шигырьләрен ятлап белем ала. Тукай вафат диләр. Юк, үлмәгән. Шигырьләре белән исән. Ә үпкән туган телең өчен. Синең алда мин баш иям. Шүрәле. Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл Кырлай диләр. Җырларында көй өчен тавыклары җырлай диләр. Гәрчә анда тумасам да, мин бераз торган идем. Җирне әз-мәз тырмалап, чәчкән идем, урган идем. Ул авылны һич онытмыйм, һәр ягы урман иде. Ул болын яшел үләннәр, хәтфәдән юрган иде. Зурмы дисәң, зур түгелдер, ул авыл бик кечкенә. Халкының эчкән суы бик кечкенә, инеш кенә. Анда бик салкын вә бик эссе түгел, урта һава. Җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында ява. Урманында кып-кызыл кура җиләк тә җир җиләк. Күз ачып йомганчы, һичшиксез җыярсың бик чиләк. Бик хозур рәт-рәт тора, Әскәр кеби чыршы нарат. Төпләрендә яткан амбар, Һәр җыеп, күккә карап. Юкә каеннар төбендә Кузгалаклар, гөмбәләр. Берлә-бергә үсә Аллы-гөлле гөлләр, гөнҗәләр. Ак, кызыл, ал, сап-сары, Зәңгәр, яшелләр чәчкәләр. Һәр төрүкә тәмле исләр, Чәчкәли бу чәчкәләр. Иртә, дөнья җанлана, Көнчыгыш ягы аллана. Кояш чыгып нурлары Төшеп җиргә ялгана. Яктыра кала урамнар, кырлар, Якын урманнар, таулар, таулар, 1907 Бакчалар елны нурга гарык булганнар. Төрле халык уянды, шау-шу һәрбер төшләрдә. Көтү-көтү менмәктә күкә, җитез кошлар да. Шушы вакыт балалар мәктәп таба баралар. Букчалары артында алар гыйлем дәртендә. Тукай да яз белән бергә безнең күңелләрдә шигырь гөле булып чәчәк ата. Яздан аерып булмый Тукайны. Язда килгән, язда ул янган. Язы, киләчәге барлар ничек китсен, ничек югалсын дөньядан. Буын арты буын алышыныр. Гасыр арты узар гасырлар. Шигъриятнең һәйкәленә шулай язлар һаман гөлләр ташырлар. Габдулла Тукай иҗатына багышланган рәсем бәйгесендә урын алучы балалар бүләкләнә. Бүләкләү өчен сүзне Хайва Хәмитҗанова Венера Насыйховнага бирәбез. Габдулла Тукайның туган көне, без аны һәр елны сезнең белән үзебез исән булганда һәрберебез искә алырга тиеш булабыз. Ул безнең татар дөньясына, татар әдәбиятына нигез салучыларның берсе булып тора. Иң якты йолдыз татар шигъриятендә 27 ел гына яшәсә дә, менә без сезнең белән мәктәптә укып өйрәнер өчен, институтларда укып өйрәнер өчен нинди матур актуаль әсәрләр калдырган шагыйрь ул. Тукайның шигырьләрен аның нинди генә яшьтә укысаң да, аны яңача ачасың. Баскыч шигыре ул беркайчан да үзгәрмәячәк. Дөнья шулай корылган, менә Тукай иң актуаль темаларны алып 27 яшендә шуларны иҗат итеп калдырган безгә. Бүген менә шушы конкурста җиңгән укучыларны безнең рәсем конкурсында хәзер котлап китәбез. Габдулла Тукай иҗатына багышланган гимназия күләм рәсем бәйгесендә беренче урын алучы 5 А сыйныф укучысы Мингазова Гөлзирә бүләкләнә. Беренче урын алучы 6 Б сыйныф укучысы Насырова Алсу. Беренче урын алучы 5 А сыйныф укучысы Фазелова Таңсылу бүләкләнә. Беренче урын алучы 5 Б сыйныф укучысы Шәйхуллина Зилә бүләкләнә. Икенче урын алучы 5 В сыйныф укучысы Сәрвәрова Асылъяр. Икенче урын алучы 5 А сыйныф укучысы Әхмәтов Рият. Һәм икенче урын алучы 5 В сыйныф укучысы Муллина Зәлия бүләкләнә. Кадерле дуслар, бәйрәмебез ахырына якынлашты. Сезне тагын бер кат бәйрәм белән котлыйбыз. Укуыгызда зур уңышлар теләп калабыз. Тукай абыегызны онытмагыз, аның китапларын укыгыз. Аның шигырьләре өйрәткәнчә тәрбияле, белемле, эшчән, туган телебезгә хөрмәтле булып үсегез. Хәзер Туган тел җырын бергә кушылып җырлыйбыз.